Исәнмесез кызлар? Таныштырып китегез әле, сез кайсы мәктәптән буласыз? Бүген без Тылсымлы каләм бәйгесендә катнаштык һәм төрле урыннар алдык. Беренче победительләр дә күп, икенче урыннар да күп. Менә син, Адилә, нинди номинациядә катнаштың? Мин проза номинациясендә катнаштым, икенче урын алдым. Котлыйбыз. Һәм дә инде безнең тагын бар иде поэзия номинациясе. Кемнәр поэзия буенча катнашты? Dile katlaştı. Dile'nin yaş yazılışı Yaman Kalem Tibret'e Dile'nin yürü boşalığından ikinci yılına ait gitti. Dile indi birinci urununu aldı. Молодец, Дилә. Dile birinci urununu aldı. O indi mektep boşalığından birli. Tügerek boşalığından birli. Tügerek'e yürü. O oldu tağın bizden kaçan baba Dile'ye. Siz onu indi bilesiniz. O sizin korrespondent. Әйе. Удостоверениясы да бар иде. Калганда бүтән өстә икенче урын алдылар. Сез үзегездәген Мин беренче урын алдым поэзиядан. котлыйбыз сезне чын күңелдән. Бик зур рәхмәт сезгә, кызлар. Мин Әдилә, Нидилә, Сез ничәнче мәктәптә укыйсыз? 14-нче гимназия, Ничәнче сыйныфта? 6-нчы. Сез инде димәк әдәби әсәрләр язарга яратасыз, шулай бит? Нәрсәләр язасыз сез? Шигырьләр, Сез әсәрләрне нидә булса түгәрәктә язасызмы, әллә дәрес вакытындамы? дәрес вакытында. Сезнең дәресне кем алып бара? Ләйсән Мирзаян. Кызлар, сезгә үзегезнең шигырьләрегезне Көмеш кыңгырау газетасына җибәрергә киңәш итәм. Алар анда басылып чыгачак. Бик зур рәхмәт сезгә, чын күңелдән котлыйм сезне. Исәнмесез, Салу. Син кайсы мәктәптә укыйсың әле? 41-нче, 41нче мәктәптә. Син Тылсымлы каләм бәйгесендә бүген катнаштың һәм ничәнче урын алдың? 1-нче. Нинди номинациядә? Проза. Проза. Һәм нәрсә җибәрдең син ул бәйгегә? Әкият. Тел турында әкият дидең, әйме? Анда төп геройлар кем була синең? Таһир, Язилә, Шүрәле, Әби, малайлар. Син бу әкиятеңне Көмеш кыңгырау газетасына җибәрмәдеңме әле? Юк. Син аны безнең почтага җибәр, яме, һәм ул безнең газетада басылып чыгар. Бик зур рәхмәт сиңа, чын күңелдән котлыйбыз сине. Рәхмәт.